Bismillahirrahmanirrahim. Qarag'zalay. Biz qo'noqqa kelgan edik bugun Yeşilüzen rayonuna, Elki rayonundan. Benim yaşligimdagi vaqtimda o'qib kela turgan gazeta qo'lima kelib lepti. O bik motor, ishtalikli, ma'nali, onun nelerini күз салалы бигрәк, рәсемнәре дә бигрәк motor, ачык, шуның кадәр итеп motor иттереп төшерелгән. Кара. Сиңа кызыкмы газета? Бик әйбәт. Bu yıl бит әле гаилә елында безнең, менә туганнарыбызны күрергә килдек, аларны котларга килдек. Исәнлек, саулык, тынычлык булган малларның бәрәкәтләрен күреп, исәнлектә, саулыкта яшәргә насыйп әйләсен. Барчасына да. Барыбыз да исән сау булыр, илләребез тыныч булсын, күкләребез аяз булсын. Һәрберебезнең шатлыклы көннәр генә көтеп торсын безне, алдагы көннәребездә. Амин. Я Раббим, бер Ходаем. Җәмәгать бу газетка подписка башланган. Язылыгыз бик әйбәт газете.